Ульяновскида татар төбәкчеләре хәрәкәте 2009 елда ук башланып китте. Нәкъ шул елны профессор Азат Курчаковның туган авылы Кәшә турында беренче китабы дөнья күрде. Шул вакыттан соң төбәктәге 67 татар авылының 42-се турында саллыгына китаплар чыкты. Бүген тагын 5 авыл турында китап әзерләнә. Авыл тарихы турында язганда, анда шәҗәрәләргә дә зур урын бирелә. Әниемнең нәселен эзләргә тыңгач, мин килеп чыктым метрикларга. Шул метрикларны тотындым тизәргә шәҗәрәләр. Ничә шәҗәрә? Ну, ничек әйтим, ничек күп, анда әгәр башыннан тынсаң, 100-110 шәҗәрә. Җирле автономия тәкъдиме белән соңгы елларда Ульян шәһәренең тагын 7 яңа урамына Габдулла Тукай, Закир Кадыри, Габдулла Шамуков, Рафагат Хабибуллин һәм Барит Арханов кебек танылган татар исемнәре кушылды. Работа, которая проводится краеведами, на первый взгляд, она и не очень видна, и не так сильно обсуждается в обществе, но результаты ее очень и очень серьезные и просто необходимые, особенно в современных условиях. Поэтому я хотел бы выразить огромное слово благодарности руководству областной татарской национальной культурной автономии. Шунсы сөйнешле төбәкнең татар тарихын, танылган якташларының язмышын өйрәнү белән соңгы елларда укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре генә түгел, галимнәр дә шөгыльләнә башлады. Тарих фәннәре кандидаты Рима Вилданова 2018 елда Сембер татарлары тарихына багышланган беренче китабын чыгарган иде. Ә быел аның Сембердәге татар матбугаты тарихына багышланган 3нче китабы дөнья күрде. Работать стало гораздо легче. То есть каждый, кто хочет найти какой-то материал сегодня о своем веселе, о каком-то известном человеке, у вас сейчас есть огромные возможности. Это стало гораздо проще. Авыл тарихын оннан чыккан шәхесләр язмышын чагылдыруда Ульяновскиның Өмет газетасы да саллыгына эш алып бара. Үткән ел без авылым тарихы дигән конкурс үткәрдек. Менә шул конкурста бик актив катнаштылар. Һәр районнан, һәр татар авылыннан материал килде. Менә бу материаллар инде авылның ничек башланган, нигез салынган, мәчеткә кешеләре, аның данлыклы кешеләре мәчеткә кайчан нигез салынган, менә шуннан башлап авылның тарихы языла. Туган як тарихын язу эше Самара өлкәсендә дә югары дәрәҗәдә алып барыла. Истәлек такталары ачыла, иске мәчетләр яңартыла, китаплар чыга. Безнең бүгенге көндә 28 авыл җирлеге исәпләнә. Без инде менә 12 авыл турында китап чыгардык. Кемерово өлкәсендә дистәләгән татар авылы бар. Ни кызганыч, күбесе бетеп бара. Шуңа күрә дә җирле төбәкчеләр аларның һәрберсе турында да китап чыгарып калырга тырышалар. Шахтерлар тарихларын яңа китаплар чыгарды. Историческая судьба татар Кузбасса дигән китап җыентык чыкты. Анда да шахтерларыбызның шахталарда Башкортстаннан, Татарстаннан, Ульян өлкәләренең килгән шахтерларны, аларның беренче китапта аларның ничек тормышлары, ничек алар ФЗОларга килеп укыганнар, шуларны язды. Сер түгел, Чуашстандагы татар авылларында элек тә, бүген дә аягында нык басып торучы кешеләр яши. Алар мәчет, мәдрәсәләр сала, авылларда музейлар, спорт мәйданчыклары ача һәм тарихны да онытмыйлар. Май тарихы китабы язу турында материаллар җыябыз. Аннан соң Чебоксар шәһәренең дә татарлар тарихын җыябыз. И аннан соң инде зур гына бер соңгы Чуваши татарларын, Чувашида яшәүче татарлар турында китап ясамак дибез. Материал туплана 180 не булды инде уже хәзер нитигәтергә кирәк бит. 85. Аларны тоже тормышка ашырырга кирәк. Может, беренче мәсьәләдә шулар чыгармак дибез. Үзебездә татар музее ясамак дибез мәчет тирәсендә әлхәмдүлилләh. Әлбәттә инде форумда катнашучылар күптән түгел генә булып узган халык саны алу темасын да читләтеп узмады. Государственном уровне очень плохо проводился перепись. Практически в многих домах не были. Я знаю. Потом записывали, этнический фактор мало учитывался. Основном спрашивали, на каком языке ты больше говоришь. Если на русском, то писали русский. Если смешанные браки, все равно писали русский. Если человек хорошо знает, к примеру, татарский, то татарский писали, или башкирский, или чувашский. Вот в таком плане перепись пошла. Без не бар татар халкы ул перепись белән дә однозначно недовольнылар. Переписта күп кешеләребез катнаша алмадылар. Аларга җиткерелмәделәр мәгълүматны, аларга правиласын бирмәделәр. Анда электронный уйлап чыгардылар, төрле вариантлар, күп кешеләр эләкмәделәр ул переписка. Билгеле, ана телен укыту, татар авылы язмышы, халык санын алу кебек сораулар бүген бер генә татарында битараф калдырмый торгандыр. Чөнки илдәге бүгенге милли вәзгыять тагында кискенләште шул.
Ульяновскдан Рамисафин, татарлар.